Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға таба кайбер темалар турында. Пассажирлар сәламәтлеге беренче урында. Чаллыда ЮХИДИ инспекторлары автобусларны тикшерә. Гөмбәләрнең барысында ашарга ярыймы? Автоинспекторлар Хакасия кешесенең машинасыннан глюциноген гөмбәләр тапкан. Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 12 августта Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 5959 очрагы теркәлде. Аларның 4778-е терелгән, 4-се узган тәүлектә. 5-нче шәһәр хастаханәсе медперсоналы арасында коронавирус белән бер уңай нәтиҗәдә табылмады. Бу хакта бүген медучреждение баш табибы хәбәр итте. Коронавирус госпиталендә эшләү авырлыклары турында һәм бүген пациентлар белән эш ничек оештырылган тулырак алдагы сюжетта. 6 августтан 5-нче шәһәр хастаханәсе коронавируслы пациентларны кабул итүдән туктады. Стационарда булганнарның барысы да дәвалауны өйдә яки башка госпитальләрдә ала. Барлык авыру пациентлар белән эшләгән хезмәткәрләр COVID-19-га каршы тест ясады. Хастаханәнең баш табибы сүзләренә караганда уңай нәтиҗәләр булмаган. Красная зона у нас работа 84 врача и 125 среднего медперсонала. Врачи к нам требуются, они всегда требовались. И сейчас требуются. Особенно необходимо, конечно, анестезиологи, кардиологи. Но это везде такая проблема есть. Но на сегодняшний день для нас это не критично. Больница может оказывать весь профиль медицинской помощи, который у нас есть. Бирдә эш режимына әйләнеп кайтуган медицина персоналы гына түгел, пациентлар да бик шат. Бирдә куркынычсызлык чараларын үтәү дәвам итә. Бу бигрәк тә диагнозы билгеләнмәгән пациентлар килә торган кабул итү бүлмәдә. Әгәр кешенең COVID-19 билгеләре ачыкланса, аны шунда ук компьютер томографиясенә җибәрәләр. Әгәр коронавируска шик расланса, авыруны ягышлы авырлар хастаханәсенә узаталар. Смотрим, все ли нормально. Потом, если все нормально, даже всех больных, которые у нас госпитализируются, мы в каждом отделении организуем буферную зону. Мы туда их кладем. То есть до выяснения, что они ковидные, не ковидные, они находятся там. Тик коронавирус шигенмәде дип кисәтә табиблар. Бүгенге көндә COVID-19 авыруларына 2-нче шәһәр хастаханәсендә, Йогышлы авырлар хастаханәсендә һәм сугыш ветераннары госпиталендә ярдәм күрсәтәләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы һәм Тукай районнарында эш визиты белән Татарстан премьер-министры Алексей Песошин килү планлаштырылган. Аның визиты 13 августка билгеләнгән. Иң беренчеләрдән булып Татарстан хөкүмәте башлыгы Чаллыда Кипмастерда булачак. Исегезгә төшерәбез, Кипмастер коронавирус пандемиясе фонында төбәк кризиска каршы преференцияләр линиясе буенча дәүләт ярдәме алды. Шулай ук Песошин Тукай районында да булачак. Анда Татарстан хөкүмәт башлыгы капиталь ремонттан соң Миләшкә балалар бакчасын ачачак һәм гигант җаваплылыгы чикле җәмгыять урып җыю эшләренең барышы белән танышачак. Чаллыда автобус бөтен Россия акциясе дәвам итә. Аның төп максаты пассажир транспорты катнашында аварияләрне кисәтү. Автоинспекторлар шәһәргә керү һәм чыгу юлында машина йөртүчеләрне шул исәптән пассажирларны йөртү белән бәйле юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очракларына тикшерәләр. Безнең төшерү төркеме шундый рейдларның берсендә катнашты. Иртәнге сәгать 6 дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре инде поста. Бүгенге рейд барышында 33 полиция хезмәткәре җәлеп ителде. Алар юл участокларын контрольдә тоттылар. С учетом того, что у нас сейчас работают в основном малогабаритный вид транспорта, автобусы, форды, газели и так далее, особое внимание обращаем на перегруз. То есть пассажиры в автобусах должны сидеть и быть пристегнуты ремнем безопасности. Потому что при малейшем столкновении, если человек не зафиксирован, он получает травму. Бүгенге рейд барышында автоинспекторлар автобус йөртүчеләргә 35 административ материал төзеделәр. Шул исәптән 29 транспорт чараларының техник торышы төзек булмаган өчен машина йөртүчеләрнең берсе пассажирлар ташу буенча юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган. Ну, тафографкан, бөтен документларны, сертификатлар, ниләр, страховойлар, техосмотр. Пассажир автобусларын текшерү 13 августка кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шоллы автоинспекторлары шәһәргә кіру юлында галлюциноген гөмбәләргә топ булганнар. Бу бер атна эчендә икенче очрак. Бу юлы тулы бер постында наркотик гөмбәләрне Хакасия республикасында яшәүче иротта табалар. Полицейскийлар белән әңгәмә вакытында машина йөртүче үзен шикле тоткач, дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре транспорт чарасын тикшерү турында карар кабул итә. Нәтиҗәдә алгы пассажир урыны ягыннан гөмбәләр белән пакет табылган. Үткәрелгән экспертиза нәтиҗәсендә гөмбәләрдә 60 грамм психотроп мәддә булуы ачыкланган. Водитель пояснил, что он недавно поехал в Москву, чтобы устроиться на работу. В интернете прочел статью про грибы от депрессии и алкоголизма, которые растут в одной из лесопарковых зон Московской области. Дары природы он собрал и высушил для личного потребления. Әлеге факт буенча комсомольский полиция бүлеге тарафыннан наркотик чаралар, психотроп мәддәләр яки аларның аналогларын законсыз җитештерүгә, сатуга яки җибәрүгә һөҗүм итү, җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатылган. Иротка 40 000 сумга кадәр штраф, төзәтү яки мәҗбүри эшләр, яки 3 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Татарстанда яшәүчеләрне Тукай юлы буйлап узарга чакыралар. 15-ннән 29 августка кадәр теләгән һәркем бөек татар шагыйренең тормыш һәм иҗат юлы белән бәйле маршрутлар буенча экскурсиягә кушыла ала. Проектны Татарстан Республикасы велосипедчылар берлеге инициатив төркеме оештыра. Бу хакта Татарстан Мәдәният министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Тукай юлы проектының маршруты республиканың Дәрвишләр бистәсе, Дачный станциясе, Каймар, Иске Тура, Тимофеевка, Усат, Ташлы Кавал, Кушлавыч, Ишиле, Яңа Кырлай, Хәтнә, Сосна Пушинкасы авыллары буйлап узачак. Тукай юлы проектында катнашырга теләгән һәркемне 15 августта иртәнге 10-да Тукайның Казандагы әдәби музеенда көтәләр. Оештыручылар һава торышына карап, киенергә киңәш итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 13 по 23 августа белорусская выставка-продажа. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Внимание! В выставочном центре Экспо КамАЗ с 7 по 30 августа. Выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре Экспо КамАЗ. 0+.